Егетлер һәм кызлар Түбәнкам аксакаллары белән ифтар мәҗлесендә очрашты. Хәйрия ашын якташыбыз Рөстәм Ямалиев оештырды. Татарлар һәм Төрки халыклар милли конгрессы президенты буынар чылбыры өзелмәвен тели. Яшьләргә өлкәннәрнең үгет нәсихәтен алырга кирәклеген искәртә. Бу хакта алдагы минутларда. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Бер табын артында милли җанлы яшьләр белән татар зыялылары ифтар мәҗлесенә укучылар, студентлар, аксакаллар, педагоглар чакырыла. Хәйрия кичәсен оештыручы Рөстәм Ямалиев фикеренчә, мондый очрашулар яхшы тәрбияви чарасы булып тора. Һәр елны Нижнекамскига киләбез, ифтарларга катнашабыз, авылларга монда җирибез инде. Бер 2-3 көнгә киләбез без. Абылай безнең ифтарлар инде Мәскәүдә. Безнең Мәскәүдә бор якташлар Нижнекамский яшьләре, бор Чаллы яшьләре, Казан яшьләре, менә бик актив Нижнекамский яшьләре, аларны без ифтар оештырабыз Мәскәүдә, аларны без нефтехимик хоккейга алып барабыз, концертларга алып барабыз, туганнар, дуслар булса, балалар, яшьләр Мәскәүдә, барсын да безгә җибәрегез. Мәскәүдәге татарлар һәм Төрки халыклар милли конгрессының филиалы Түбәнкамда 1 ел элек ачыла. Әлеге оешма яшьләрдән генә тора. Аның рәисе итеп Давыт Хәбибуллин билгеләнә. Аксакаллар бөтен әйберне беләләр, алар татар теле өчен көрәштеләр. Менә безнең шәһәрне төзеләр. Хәмид алар менә капма-каршы утырып, төрле фикерләрен, мәсьәләләрен чишәргә мөмкиннәр менә бу өстәл артында. Шуңа күрә инде без инде аксакалларны, татар теле укытучыларны һәм инде яшьләрне чакырырга дип ниятләдек һәм Аллага шөкер менә 60 кешелек ифтар мәҗлесен үткәрдек. Әлеге мәҗлесләргә җыелып без татар телен саклыйбыз. Татар халкының гореф-гадәтләрен саклап калабыз. Аларны әлеге буыннарга тапшырабыз. Аларны бу мәҗлесләр белән таныштырабыз. Хәзрәт кунакларга Рамазан аеның үзенчәлекләре, ураза тотуның файдасы турында сөйләде. Шулай ук Түбәнкамлылар вәгазь тыңлап Коръән укыдылар. Җәмәгать белән бергә авыз ачтылар. Теләүчләр үзәк мәчеттә тәравих намазына да кала алдылар. Гөлия Нигъмәтуллина, Рафаэль Ракипов, НТР яңалыклары.